Рукия, ягъни ишкыру ике төргә бүленә. Беренчесе шәригать буенча ишкыру, икенчесе ширк ясап ишкыру. Дөреслектә шәригать буенча ишкыруның 3 шарты бар. Әгәр шушы 3 шартның берсен ачып калса, бу ишкыру ширк икәнен һәм безгә ишкырушының сихерче икәнен ачыклана. Шәригат буенча ишкыруның беренче шарты ул да булса Аллаһның китабына һәм пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры китереп Аллаһның исемнәре белән дуа кылу. Аллаһның китабына килгәндә, мәсәлән, Фатиха сурасын уку, сөннәткә килгәндә пәйгамбәребез кылган дуаларны кылу. Я инде Аллаһның исемнәрен әйтеп, мәсәлән, я хай, мине я инде кардәшемне шушы бәләдән, шушы авырудан азат ит дип үз телеңдә Аллаһтан шифа сорау. Икенче шарт ул да булса аңлаешлы, билгеле, ишетерлек сүзләр белән ишкыру. Шуңа күрә әгәр сезгә берәр кеше рухия укыганда тавышы ишетелмәсә, я инде нидер бытырдаса, кем генә булмасын аны туктатыгыз. Синең нәрсә укыганыңны ишетәсем килә дип әйтегез. Рукия бары тик гарәп телендә генә башкарыла. Башка телдә эшкерү дөрес булмый. Бары тик дуаны гына үз телендә кылырга ярый. Анда да Аллаһның исемнәрен үзгәртмичә, Я Аллаһ, Я Хай дип Раббыбызның исемнәре белән башлап, соңыннан үз телендә Аллаһтан сорыйсың. Өченче шарт бу эшкерүнең бары тик сәбәп һәм бер Аллаһ кына файда китерүче һәм зыяннан арындыручы икәненә инану. Әгәр шушы үш шартның бары тик берсе генә дә булмаса, бу рухия ширек рухиясенә әйләнә. Кызганышка каршы бүгенге көндә күп кеше төрле эш керүчеләр, муллалар, галимнәр яна барып, абый, хәзрәт, менә сезнең яңа килдек инде. Хәлебез авыр, авырыйм, күз тигән агрысы, сихер түгел микән? Балалар да ширли дип үзләрен эш керүләрен таләп итәләр. Тегесе, әйе, рәхим итегез, бик дөрес эшләгәнсез дип аларны каршы ала. Алай булырга тиеш түгел. Киресенчә, бу мулла, хәзрәт, бу авыру кешегә кара әле. Син дә, мин дә Аллаһка мохтаҗ. Әйдә, син минем өчен Аллаһтан сора. Ә мин синең өчен сорыйм. Үзеңне үзең эшкер дип әйтергә тиеш. Бер вакыт Шейх Ибн Баз янына бер кеше килеп, абыйыма нидер булды. Шкерегез әле, ди. Шейх Рахимахулла бу кешегә абыйыңны үзең эшкер ди. Бу кеше эшкердек, ләкин булышмады дип җавап бирә. Шейх Ибн Баз эш үзегез эшкерегез. Аллаһның рәхмәте белән терелер ди. Бу кеше дөрес итеп эшкерә белмибез шул ди. Шейх Ибн Баз Фатиха сурасын беләсеңме дип сорый. Әйе ди. Шейх абыйызга Фатиха сурасын укыгыз. Тереләчәк ди. Шейх Ибн Баз, Шейх Ибн Гусаймин һәм башка безгә кадәр булган имамларның берсе дә кешеләрне эшкүреп сихердән, күз тиюдән, башка авырулардан терелтү өчен центрлар ачмадылар. Үзләренә эшкүрүче исемнәрен алмадылар. Әлбәттә, бу сихер я инде күз тию юк дигән сүз түгел. Ә ни өчен алар шулай эшләделәр? Гынах ишекләрен ачмас өчен. Кеше үзенең йөрәген мәхлуклар белән түгел, ә бары тик бер Аллаһ белән генә бәйләсен өчен. Ә монда нинди гынах турында сүз бара? Бу гынах зур ширекме, әллә кеше ширекме? Бу мәсьәлә кешенең инануына, гыйлеменә, пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөннәтенә әйләнеп кайта. Монда һәрбер очракка аерым игътибар бирә кирәк. Ләкин безнең өчен мөһим булган нәрсә ул да булса кеше бу гамәлдә кеше ширеккә дә, шулай ук зур ширеккә дә эләгергә мөмкин.